Юл йөрү кагыйдәләрен балага сабый чагыннан ук төшендерсәң, ул аның аңында ныграк уелып кала һәм бала үсә төшкәч, руль артындамы ул, җәяүлеме, кайчанда булса балачакта өйрәтелгән әсбапларны тормышта кулланачак. Шуны истә тотып, районыбызның мәктәп һәм мәктәпкәчә белем бирү учреждениеларында ел дәвамында бик күп дәресләр, чаралар уздырыла. Чираттагысы 3 декабрь көне Түбән Яркәйнең баланы үстерү үзәге балалар бакчасында күңелле светофор дип аталган чара төрле практик хәлләрдә юл хәрәкәте кагыйдәләрен куллану күнекмәләрен ныгыту, үз-үзеңне дөрес тотарга өйрәтү максатында оештырылды. Балалар янына полиция лейтенанты майор Майорович үзе килеп ярдәм сорады һәм бакчада тәрбияләнүче балалар белән берлектә килеп туган проблемаларны хәл итәргә тотынды ул. Что-то у вас случилось? Да, я сегодня получила телеграмму из страны дорожных знаков и правил дорожного движения. Я лейтенант полиции майор Майорович Майоров. И жители страны дорожных знаков и правил дорожного движения велели мне найти все знаки, все дорожные знаки, и в том числе светофор. Чара барышында юл билгеләре кабатланды. Самокатта дәрескә килгән колонна балалар юл йөрү кагыйдәләре белән таныштырды, төрле эстафеталар оештырды. Здрасте, ребята, здрасте. Молодцы, ребята. Не здрасте, а здравствуйте. Молодцы, что поправили клоуна. Здравствуйте, ребята. Как ваши дела? Хорошо. У нас. Ребята, вы видели, что клоун у нас катается на самокате по проезжей части? Это правильно? Нет. Клоун, скажи, пожалуйста, а катаясь на самокате, ты соблюдаешь правила дорожного движения? Какие правила дорожного движения? Я катаюсь где хочу и как хочу. Хочу, поеду туда. Хочу, поеду сюда. Какие правила? Вы что? Как? А еще, вчера я катался на велосипеде на проезжей части, зацепясь за машину. Ох, было, ребята, так здорово! С ветерком прокатился я! Светофорның төсләре ни аңлатканын белгән кызлар, малайлар үзләре үк әйтеп бирде. Загорится зеленый свет, мы шагаем на месте, а когда уже желтый свет загорится, приседаем. Хорошо? Так, ребята, давайте начнем с зеленого цвета. Биредә табышмаклар әйтелеп, дөрес җаваплар алынды. Сабыйлар юл билгеләре хакында җырлар, биюләр башкарды, шигъри юллар укып ишеттерде. Ой, спасибо, ребята, какие вы молодцы! Очень важна наука, правила движения и должны соблюдать все без исключения. Объяснить надо запросто, будто юг или сталь, мостовая для транспорта, теперь тротуар. И проспекты, и бульвары, всюду улицы, шумы. Проходи по тротуару, только с правой стороны. Если ты гуляешь, просто все равно вперед иди. Через шумный перекресток осторожно проходи.
Дәрес барышында юл хәрәкәте иминлеген пропагандалау буенча инспекторы Гөлнара Алтапова балаларга җәяүле өчен куркынычсыз хәрәкәт урыннары, балалар өчен самокатларда, роликларда һәм велосипедта йөрү турында сөйләде. Шулай ук әти-әниләр белән машинада йөргәндә карышмыйча бары тик балаларны тоткарлаучы җайланмада, ягъни автокреслода гына утырып йөрүләрен сорады. Чараны әзерлек төркеме тәрбиячесе Лейсан Габдуллина әзерләп алып барды. Рольләрне хезмәткәрләр: юл-патруль хезмәткәре лейтенант майор Майоровична Чулпан Исламова, клоунна Айсулу Янбердина, светофорны Рузилә Кадырова башкарды. Дәресне музыкаль яктан музыка җитәкчесе Индира Алатыпова бизәде. Әйтергә кирәк, мондый уеннар балаларга урамда үз-үзеңне дөрес тоту нормаларын һәм күнекмәләрен яхшы үзләштерергә, тәртипле юл хәрәкәтендә катнашучыны формалаштырырга мөмкинлек бирә. Если красный свет горит, значит Ауди стоит, Мерседес и БМВ, одно правило везде. Утвердительно сказал самый главный генерал: безопасность человека — это главный принцип века. Соблюдай ПТТ и жизнь ПТТ, соблюдай ПТТ и жизнь ПТТ, соблюдай ПТТ и жизнь ПТТ, соблюдай ПТТ и жизнь ПТТ. Вечер не нарушай, ты про штраф не забывай, на дорогах все равны, Геленваген, Жигули, ставропольцы, офицеры, все достойные примеры, служат краю, служат с честью, как одна семья, все вместе соблюдают. Ринат Хазимуллин, Луиза Шарафутдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.